Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Мансур, айтып кетсәгез иде, менә сез бу язма, татар теленең язма корпусы проектын кайчан башладыгыз һәм ни сәбәпле бу эшкә тотындыгыз? Университетта аспирантураны тәмамлап, кандидатлык диссертациясын яклагач, фән өлкәсендә бераз яңачарак юнәлешкә кирип китәсе килгән иде. Мин аңа кадәр дә юнәлеш шактый теге кызыклы иде. Ул сөйләм синтезлау өлкәсенә карый иде. Һәм ләкин ул юнәлештә эшләр бераз ничектер әкренәйде дә, һәм анда без билгеле бер команда булып эшли идек. Һәм ул шул эшләр әкренәю аркасында башкачарак юнәлеш турында уйлана башладык. Мин генә түгел, монда фәнни җитәкчемдә теге бүлкәдә кызыксынучы кешеләр без. Һәм башка килде инде шул нәрсә булыр икән башлап карасак дигән. Чөнки аны бит берничек тә белеп булмый, барып чыгамы ул юкмы теге. Шуңа күрә башлап карарга булдык инде. Бу бер 10-11 еллар иде инде. Монда күп киңәшләшүләр, сөйләшүләр барды инде без. Һәм әкрен шулай эшләп киттек. Эш бер заман бара, әкрен өйрәнәсең, белмәгән өйрәнәсең, чөнки бу бит теге бөтенләй яңа нәрсә түгел. Бу дөнья фәнендә теге инглиз, француз, анда испан, рус телләре өлкәсендә бу инде шактый бүлкәдә шактый эшләр башкарылган. Шуңа күрә безнең юл җиңелрәк иде. Без теге юл ярып баручылар түгел идек. Башкалар эшләгән тәҗрибәне үзебезнең туган телебездә кулланырга иде бит безнең планыбыз. Һәм шуның буенча безнең эшләр шул 10-11 елларда башланып, 12 елда беренче версиясе чыкты инде, без аны интернетка урнаштырдык. Һәм шуннан соң интернетка урнаштыргач та аны куллана алсыннар өчен, аны беренче чиратта инде бу фән өлкәсендә эшләүчеләргә дип планлаштырган идек, инде аларны күз алдында тотып төзелгән иде бу. Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры Ким Галимович белән элемтәгә кереп, ул безгә аңа рәхмәт, институтта презентация ясарга шартлар тудырды. Без анда матур гына презентациялар ясадык, шактый гына кешеләр җыелган иде. Һәм шуннан соң проект әкрен үсә башлады, чөнки шул кулланучылар алар үзләре дә тәкъдимнәрне әйтә башладылар, нәрсәдер сорый башладылар, әмма булайрак эшли алмассым икән, булайрак безгә фәнни эзләнүләрне башкарырга бу проект күп җиңеллек тудыра дип. Шулай итеп, әкрен генә менә аның корпус буенча эшләр берничә юнәлештә барды инде. Беренчедән корпусның күләмен зурайтырга кирәк. Чөнки корпус нәрсә? Ул башта шуны әйтеп китик әле. Корпус ул билгеле бер эзләү системасы белән җиһазландырылган һәм билгеле бер разметка башкарылган зур сандагы текстлар җыелмасы. Һәм менә бу текстлар җыелмасы телне мөмкин кадәр тулырак итеп чагылдырырга тиеш. Чөнки кеше ниндидер күренешләрне, фән хезмәткәрләре монда башка кешеләр ниндидер күренешләрне шул эзләр өчен ул нинди генә өлкә булмаска мөмкин. Фән өлкәсендәге текстларда булырга тиеш. Шуңа күрә теге гуманитар фәннәрме, техник фәннәрме, матур әдәбият өлкәсендә, публицистик өлкәдә гәҗит журналлар теле булырга тиеш. Барысы да анда кергән булырга тиеш. Билгеле бер пропорцияда. Һәм шул эшләрне башкаруда иң авыры ул текстлар җыю булды инде. Шактый гына текстлар интернеттан җыйдык. Һәм шактый гына текстлар шулай итеп бу проект турында белгән кешеләр үзләре мөрәҗәгать иттеләр. Бездә язучылар, хәтта кайбер язучылар үзләре дә, минем китапларымны сезгә бирсәм, аласызмы дип. Әйтәм, ничек инде алмыйбыз? Бик зур рәхмәт әйтеп алачакбыз дип. Кайбер текстларны гәҗит журнал чыгаручылар бирделәр. Мәсәлән, Шакирҗанов Рәшит абый, ул Фәрит белән безгә бу өлкәдә бик зур ярдәм иттеләр. Алар күп еллар буе фән һәм тел журналын чыгарып килделәр бит. Анда нәкъ менә фәнни темага басылган мәкаләләр татар телендә бик күп иде һәм аларның ярдәме бик зур булды. Шулай итеп башка журналлардан да
шундай ярдәм күрдек һәм әкренләп фольклор үзәге безнең Казанда бар, директорының Фәнзилә апа Җәүһәрова, алар да үзләренең мәсәлән конференция җыентыкларын шактый гына безгә бирделәр. Аларда шулай ук теге фольклор өлкәсенә караган теге мәкаләләр, ниләр күп, алар шулай ук бик файдалы. Матур әдәбиятка килгәндә, шул язучыларның үзләре биргән әсәрләреннән тыш, тагын шактый гына интернеттан тупладык. Бу туплау эше шулай барды. Шуңа параллель рәвештә бит әле корпусның функциональ ягында үстерү кирәк иде. Кеше мәсәлән анда эзләү өчен күбрәк мөмкинлекләр булсын өчен 2014 елларда без халыкара Apertium проекты эшләгән системаны кулланып, ул проектта безнең татар егете дә катнаштан да шактый зур эш башкарды, Илнар исемле. Һәм шул эшләрне без кулланып, корпусыбызга автоматик морфологик разметка ясадык. Ягъни корпуста бөтен сүзләр дә теге сүз төркем ягыннан да, грамматик категориялар ягыннан да тамгаланган һәм алар буенча да эзләргә була инде, диме? Корпуста шулай итеп бүгенге көндә сүз форма буенча, анда сүзләрнең теге шаблон буенча йылдыз билгесе куеп яки теге сорау билгесе куеп, диме? Шундый шаблоннар буенча эзләргә була. Грамматик категориялар буенча. Аннары теге сүзләрнең бер үзара арасы буенча эзләргә була. Баш һәм кичкенә хәреф белән язылышлар барысы да шунда карый. Мәсәлән, аңлатып тагын китсәгез, кулланучыларга бу сайтта нәрсәләр эшләргә була? Нәрсәдә бит инде бар мөмкинлек, морфологик яктан мәсәлән, тикшерү, дөрес язылышын тикшерү, сүзләрнең еш кулланылышын белүне тизеп шуларны аңлатып китсәгез. Беренчедән, бүгенге көндә сайт инде берничә категория кешегә файдалы булыр дип уйлыйм. Иң төп аудитория безнең билгеле фән өлкәсендә эзләнүчеләр. Менә мин аңлатып киткән нәрсәләр, алар тек грамматик категорияләр, аларга телдәге бу нинди булса күренешләрнең булу-булмавын дәлилләү булып тора ул. Әгәр нинди очраклар кулланыла икән, аларны күрә ул. Әгәр бу очрак башка очракка караганда күбрәк яки әзрәк кулланыла икән, аны шундук тиз таба ала ул. Аңа анда меңләгән анда китаплар актарып эзләп утырырга кирәкми. Ул аны берничә секунд эчендә сезгә күрсәтеп бирә. Бер секунд инде, ярты секунд, диме? Мәсәлән, ничек мисал итеп китерсәк? Мәсәлән, шул ук теге тәкъдир итү сүзләрен ничек кулланыла, мәсәлән, нидер искәрәк, гарәп теленнән кергән һәм бүгенге көндә берничә төрле язылу ихтималы булган сүзләрнең кайсы мәсәлән дөресрәк языла икән дип, яисә кайсы сүз төркеме башка сүз төркеме белән бергә килә аламы гомумән, мәсәлән, шуларны карап була анда. Монда бу корпус андый фәнни эзләнүләр өчен корал гына булып тора, башыңа нинди идея килә һәм шул идеяларны тормышка ашыруда корал ул, теге тиз эшләр өчен, теге актарынып ятмас өчен. Әле бу бер көнне генә университеттагы профессор Камил Рахимович белән сөйләшү вакытында ул кызыклы нәрсә әйткән. Бер танышым миңа бер китап күрсәтте, ди. Менә моңа мисалларны шактый озак еллар эзләдем мин дип, тупладым, менә кара, мондый катлаулы мисаллар дип. Камил Рахимович аңа әйткәнде, менә мондый сайтны кулланмадың, менә монда бит шул мисалларны сиңа берничә секунд эчендә табып бирә алады. Теге кеше шаккаткан дөресен әйткәндә, Камил Рахимович ачып карагач аңа, теге эшләтеп карагач, ягъни бу вакытны бер-ике-өч тапкырдан түгел, меңләгән анда тапкыр экономиясе. Һәм кеше бит әле бары бер китап укып утырганда да бөтен мисалларны күреп тә бетермәскә мөмкин, күзгә чагылмаска да мөмкин. Бу бөтенесен таслап бирә. Бу бер категория. Икенче категория ул, мәсәлән, шул төрле нәшриятларда эшләүче редакторлар өчен файдалы булырга тиеш инде. Чөнки шул редакторлар, мәсәлән, нидер текстны төзәтәләр икән, аның дөрестлеген тикшерәләр икән. Һәм кеше анда язган ниндидер сүз тезмә яки җөмләнең конструкциясы ничектер шиклерәк икән, болай мондый очрак телдә кулланылмый кебек тыела икән, уларны корпуста тикшереп карыйлар, шунда язып бармы, башка кулланучылар шулай менә бу сүз тезмәләрне шулай бергә кулланалармы икән дип, шундай тикшерүләр. Икенчедән, шул корпус нигезендә анда аннары бит әле орфография тикшерү системасында хәзер эшли башладык. Ул система әлегә камил түгел, анда хаталар да барысы да табылмаска мөмкин, яисә кайбер дөрес сүзләрдә
хаталы итеп күрсәтелергә мөмкин, ләкин ул әле эш башландыгына, шуңа кире алга таба ул камилләштереләчәк. Һәм бу редакторлар шулай ук теге текстларны вак бигрәк тә опечаткалар дибез инде без име, ялгыш теге хәрефне ялгыш кына теге белмәүдән түгел, ялгыш кына башка хәреф куелып киткән очракларны да бик тиз табу өчен кирәкле бер инде бу. Аның идеясы да үзем тегән дир мәкалә язып утырганда башка килде. Мәкалә язып чыктым, әйтәм, яңадан укып чыгасың, бер хата таптың. Тагын бер укып чыктың, тагын бер хата килеп чыкты. Ник бер тапкырда укып табылмый бит барысы да. Шуңа күрә әйтәм, берендир система эшләргә була бит инде. Корпус ул башка күп проектлар өчен теге нигез булып тора. Һәм шул ук, мәсәлән, орфография системасы шуларның берсе. Өченче категория дип кулланучыларны корпуслар өчен компьютер лингвистикасы өлкәсендәге башка проектларны тарга була. Мәсәлән, сөйләмне тану системалары, сөйләмне анализлау, распознавание речи русча була, индеме? Мәсәлән, кеше нәрсәдер сөйлиде, компьютер аны танып, язма формага күчереп барырга тиеш. Word-тагы, мәсәлән, шулай дип аңлыйбыз, текст формасына күчереп бара, диеме? Мәсәлән, кешегә табигый ул бөтен сөйләмдә бөтен авазларын да яңгыратып бетерми. Сөйләмдә сүзнең бер өлеше йотылып кала һаман. Ул бөтен сүзләрдә шулай була инде. Казан дигәндә дә без теге ул алар, мәсәлән, исәндә кайбер тартыгымы тулысынча яңгырамый. Кайбер озынрак сүз булган сайын ул йотылу очраклары тагын да көчлерәк була. Шуңа күрә әгәр теге система хәреф сайын танырга тырыша икән, ул беркайчан да төгәл сүзне танып бетерә алмаячак, име? Мәсәлән, мондай очрак карыйк. Кеше Казан дәүләт университеты дип әйтте ди. Һәм сүзнең азагы ничектер озын җөмлә булу сәбәпле монда йотылып калды ди. Университет һәм ничектер шулай начар яңгырады ди. Компьютер системасы таный алмады аны теге. Уни таныды ди, универ, анда Казан дәүләтне таныды ди, име? Менә университетның ахыры йотылып калды. Һәм нишләргә? Ул аны уни дип кына калдырсам, теге дөрес түгел инде ул. Һәм менә мондый очракта ул фараз кыла, гадәттә системалар фараз кыла. Ул нәрсә булырга мөмкин дигән. Һәм менә бу очракта корпусның статистикасы ярдәм итә дә Казан дәүләт тәнсең нәрсә гадәттә килә, нинди сүз килә? Казан дәүләт һәм тагын нинди сүзләр гадәттә килә? Һәм менә бу аларның куллану юшлыгы буенча. Казан дәүләт университеты, мәсәлән, татар телендә телгә еш алына инде, диме? Казан дәүләт универмагы булырга бик шикле инде. Андый нәрсә кулланганыбыз юк. Шуңа күрә ул сөйләмне тану системасы менә бу корпус ярдәмендә дөрес вариантны сайлап алып, матур гына җөмлә тезеп кую ихтималы теге арта. Бу шулай ук теге сөйләмне түгел, әмма теге FineReader кебек программалар бар бит, текстларны анализлый, теге китапларны, PDF-ларны сканировать итү өлкәсендәге программаларда шул ук хәл, анда кайбер сүзләрдә ничектер хәрефләр бозылган булырга мөмкин, име? Яисә китап таушалган булса, теге шулай ук сүзнең бер өлеше югалып калырга мөмкин. Анда да ярдәм итә алачак. Корпуслар, бу тел корпуслары, алар фәндә башка бик күп проектлар өчен нигез булып тора. Аларның кыйммәте дә шунда. Чөнки корпус башка өлкәләрдәге эшне күпкә җиңеләйтә. Корпуслар алар бер төрлегенә түгел, алар бик күп төрле эшләнә. Параллель корпуслар мәсәлән бар, име? Берничә теллек корпуслар дип әйттек. Мәсәлән, анда русча, инглизчә диеме? Алар тәрҗемәчеләр эшендә бик күп ярдәм итә. Чөнки менә бу конструкцияны ничек тәрҗемә итәргә икән дип. Һәм ул корпуста карый инде кайбер очракларда ничек тәрҗемә иткәннәр. Бу очракта булай теге китапта тегеләй. Безнең корпус ул бер телле корпус. Ул татар телен тулысынча менә бу чагылдыру максатын куя инде һәм шуның эчендә эзләнүләр өчен бер шундый нигез булып тора һәм система. Чөнки ул текстлар бит әле текстларны тоттырдың да анда берничә гигабайт текст файллары белән нишлисең дигәндәй. Булай аның үз эзләү системасы бар һәм ул эзләү системасы ул шактый теге функцияларыннан киң булырга тиеш. Төрле эзләнүләр өчен төрле функциялар кирәк бит инде. Һәм икенче яктан ул теге эшен тиз башкарырга тиеш. Чөнки бернинди фәнни эзләнүче дә анда эзләү кнопкасына басып, тагын 1 сәгать теге эзләвен көтеп утыра алмый инде. Һәм ул аның продуктивлыгын да киметә дигәндәй. Алай булса да, хәтта кул белән эзләүгә караганда ул күпкә тизрәк булыр янса. Шулай җавап бирә. Барлыгы текст кертелде монда, күпме дәнә. Ничә сүз дип әйтәме? Корпуслар гадәттә күләм буенча үлчәнә инде. Безнең корпусның бу беренче версиясе 45 миллион
сүздән тора иде. Һәм 2014 елда чыккан икенче версиясы 116 миллион сүзне үз иченә ала. Ягъни шуның кадәр күләмләге текстлар аңа кергән. Текстларның санына килгәндә, бу бик субъектив күренеш, чөнки анда текстларны ничек бүләсең әле. Мәсәлән, бездә матур әдәбият текстлары аерым-аерым, әйсә кайбер очракта аерымлап түгел, китап буларак кына бирелә. Чөнки шуңа күрә аларның саны ничек исәплисең инде без гәҗит журналларга килгәндә шундый ук хәл. Без гадәттә гәҗит журналларны санлап бирәбез, мәсәлән, бер санга кергән бөтен текстлары берәмлек булып тора, интернеттан алынган ресурс булса, бер интернет ресурсын бер чыганак итеп күрсәтәбез. Ник аерым эшләмисез, җайлырак булыр иде дигән сорау бирсәгез, моңа җавап инде бик гади, чөнки ул бик күп вакыт таләп итә, аңа бик күп кеше ресурслары кирәк, аны төгәл билгеләп утырырга кирәк. Билгеле, ул эш бара, ул бик әкрен бара, шуңа гына әйтәм. Андый эшне хәзер бик әкрен генә башкарып барабыз, ләкин безнең проект ул ниндидер фондлар яки грантлар яки оешмалар тарафыннан финансланмый. Бу проект безнең хобби буларак башкарыла. Безнең командада берничә кеше бар. Мин, фәнни җитәкчем Тәүзих абый Ибраһимов, тагын дустыбыз Рөстәм Хусаинов. Бу команданың үзәге инде безнең. Һәм аңа еллар дәвамында кушылган башка миларны консультантлар дип атыйм инде, шулар бар. Чөнки бу өлкәдә эшләгәндә анда бит телче булып чыктың икән университетта һәм булдың һәм син корпус төзи аласың дигән сүз түгел. Монда техник белем бик шактый нык кирәк. Беренчедән программирование өлкәсе, икенчедән компьютер системаларын администрацияләү белеме дә кирәк. Чөнки корпус ул теләсә кая веб-хостингка урнаштырдың да, анда эшли ала торган система түгел, аңа махсус килгән компьютер булырга тиеш. Һәм шуңа җайлаштырып эшләнә дә инде ул бөтен эш. Бу өлкәдә шул Аллага шөкер, ничек әйтим, минем системный администратор, IT бүлек мөдире булып эшләвемдә бәлки ярдәм иткәндер, чөнки ул өлкәдә белем монда да кирәге, белемнең килә монда да кирәге чыкты. Шуңа күрә бу төрле шартларның туры килүе бәхетедәдер инде ул барыбызга да тегеш. Әгәр ниндидер белем җитми икән, шул консультантларыбызга, дусларыбызга мөрәҗәгатьтә без Аллага шөкер барсы да булышып торалар һәм алар саны арта бара. Сез әйтсәгез, менә бу сайтны корпусны эшләгәндә татар теленә карата нинди фикерләр туды, консультантлар нәрсәләр әйттеләр, безнең телебез нинди ул? Нинди үзенчәлекләре бар дип әйтик. Әйтәгез, мин теленең үзе турында кагылмыйм. Иң беренче туган фикерләр мин бу өлкәдә эшли башлаганда, татар телен бу өлкәдә бөтенләй эшләнмәү, татар өлкәсендә ресурслар бу өлкәдә бөтенләй эшләнмәү иде, кызганычка. Чөнки ул ресурслар күбрәк булган сайын, мәсәлән, монда корпус тегендә менә бәхетебезгә морфология анализатор эшләнеп килде параллель рәвештә. Ниндидер башка системалар булса, шул синтаксик анализатор булса, яисә анда ничек әйтим, башка системалар, аларны бер-берсенә берләштереп, тагын да катлаулырак, тагын да файдалырак системалар эшләп чыгарып булыр. Һәм менә бу башка ярдәмче системаларның булмавы, аларның бик әз булуы дип әйтик, эшне бик нык авырайта, тоткарлый. Татар теленә килгәндә нәрсә дип әйтим инде? Татар теле Аллага шөкер, мине бер шаккаттырган мәсьәлә, бер нәрсә башкатагы этапта интернетта алай күп түгелдер дип уйлыйдыр. Монда кергәч, интернетта татарча текстлар эзли торгач, бик күп ресурслар табылды. Анда шәхси блоглар да күп икән бездә. Кешеләр үзләренең тормышы турында, сәяхәтләре турында шәхси блоглар алып баралар. Мин дә әйтмим, укытучылар турында, укытучыларның блоглары бик күп. Аларның бәлки ул алар тиештер дә бәлки, ансын белмим. Ләкин шәхси блоглар да шактый. Һәм менә бу укытучыларның үз блогы, анда бит үз лексикасы кулланыла, аларның үз стиле шулай ук. Һәм алар да бик зур байлык инде безнең өчен җыганда. Һәм менә бу татар теленең интернетта шундый шактый зур кылач алуы
шаккатырды һәм бик сөендерде. Бүгенге көнгә ул кимүгә таба охшаган. Ресурслар кими булган. Менә мин караштыргалыйм, яңа ресурсларны корпуска нәрсә тагын кертергә була икән дип, нинди текстлар, нинди яңа ресурслар анда караштыргалап барам. Элек кергән күп кенә ресурслар ябылды. Мәсәлән, никтер, белмим нинди сәбәпләр. Кеше бәлки кызыксыну биткәндер, бәлки аның өчен акчасы биткәндер, чөнки ул барыбер теге хостинг эшенә түләп тора кирәк, яисә тагын нәрсә, вакыт кирәк, бәлки вакыты юктыр. Минем каравым буенча кимү баралар. Кайберләр башкалар чыга яңалар, име? Ләкин гомумән кими кебек тоелды шулай. Сез бу корпуста тагын алга таба нинди кайсы өлкәдә эш алып бармакчы буласыз? Нинди тагын ресурслар, нинди кулланучылар бар? Безгә бик әйбәт булыр инде төрле нәшриятлар белән элемтәгә кереп, алар теге безгә текстларын бирсәләр, име теге. Аларда бик күп китаплар елда татар телендә басылып чыга бит. Безгә китапларны бирү ул бит без теге беренде теге авторский правалар бездә бозылмый. Автор хукуклары. Чөнки корпуска кергән текстлар, алар шундук җөмләләргә бүленеп, җөмләләргә аерып. Алар төрле рәвештә бутала. Бөтен текстлар аша. Ягъни корпусны системасын кемдер теге взлом ясап, андагы базаны урлый алса да, хәтта шулай була алса да, име? Алар ул текстларның бөтенлеген теге кире төзи алмыйлар. Чөнки ул буталган җөмләләр. Мәсәлән, уйлап карагыз, корпуста бүген көндә 10 миллионнан артык җөмлә. 10 миллионнан артык җөмләдән син теге әсәрләр булдырды, теге без алдан сөйләп киткән 3000 берәмлекне булдырып кара инде теге. Ул мөмкин эш түгел инде. Шуңа күрә аның беренди куркынычы юк алар өчен. Беренди хукукларда бозылмаячак. Ләкин эзләнүләр өчен һәм шул ук алардагы нәшриятларда ук мәсәлән эшләүче редакторлар өчен аның файдасы берме-бер артачак, име? Алга таба бу корпусны нәрсәдә файдаланасы иде? Шул ук теге орфография тикшерү системасын камилләштерүдә. Бу ике. Өченчедән, без электән минем фәнни җитәкче башлап җибәргән проект инде ул татар теленең сөйләү, татар теленең синтезлагычын, татар сөйләмен синтезлагыч проектын яхшыртасы иде. Ул нәрсә? Ул текст формасында язылган материалны сөйләмә формага күчерә. Ягъни корпуста ул без хәзер эшләгән нәрсә түгел, бу элек университетта укыганда теге фәнни җитәкчеләрнең зур төркеме бар иде. Алар мине шул вакытта шунда чакырдылар һәм мин ул вакытта инде бу компьютер лингвистикасына кызыгып киттем, име? Һәм менә шул проект әкренләп кызганыч ки сүлпәнләнде ул. Һәм без аны менә берничә ел элек шул проектны тыргызып, интернетка урнаштыру мәсьәләсен үзе алдыбызга куйдык та, ләкин ул айрым компьютерга урнаштырыла торган программа иде, ул интернетта эшләми иде. Һәм шуңа күрә аның бик күп кодын яңадан язырга туры килде. Әле хәзердә ул бөтен эшләрдә язылып бетмәде, әлеме? Ләкин гомумән эшли инде. Безнең сайтта, корпуста ул кеше татарча текстлар язса, аларны яңгыратып карый ала. Мәсәлән, бөтен кеше укып утыра алмый бит. Мәсәлән, кухняда нәрсә эшләгәндә, яисә куллар белән нәрсә эшләгәндә анда теге тыңларга була инде әдәби әсәрләрне, мәсәлән, име? Ул билгеле аның яңгырашы кешенең чиста дикторның укылышы кебек матур теге матур чиста түгел. Анда теге кайбер тегәсезлекләр дә бар, ләкин гомумән аңларга була һәм теләгән кешегә бу файдасын китерә ала. Ни өчен сез менә татар доменында теркәлдегез? Бу безнең командадагы Рөстәм Хусайновның идеясы иде. Тиздән бит ишеттеңме, шул татар яңа домены булдырылачак. Бу шундый мөмкинлек бит инде. Ничек татар теле өчен шундый проект эшлибез икән, әйдә шунда теркәлик дип уйлаштык та, әле теге ничек дип әйтим, уйлаша башлау гына иде, ул бер нәрсә теге нидә түгел. Һәм онытылды да кебек. Аннары бер заман безнең командада булган шул танышлар аны минем туган көнгә бүләк итеп эшләделәр инде. Шул доменны теге ничек дип әйтим, теркәп, белгиле бер ресурста теркәп, һәм шул бәяләрен түләп, шундый безгә миңа ничектер бүләк эшләп куйдылар һәм ул шуннан да бик файдалы булды. Аңа кадәр без башка бер дәүләт оешмасы доменында теркәлгән идек һәм ул оешманың директоры Фәнзилә Хакимовага бик зур рәхмәт, ул безнең башлангыч чорда мөмкин кадәр ярдәм итәргә тырышты өлкәдә.
Мен бу орфографик текшерүүгө келгенде аны не рәвешчә камилләштерергә мөмкин? Анда берничә юлы бар. Беренчедән, безнең планда сүзлекләрне киңәйтү. Анда берничә сүзлек кулланыла инде. Шуларның тулыландыру. Икенчедән, тибеш. Икенчедән дисәм дә тибеш. Ул Apertium проектының морфологик анализаторы белән аны ныграк тоташтыру. Чөнки ул Apertium проектының шул морфологик анализатор нигезендә бүгенге көндә орфография тикшерү системасы да эшләнә. Һәм менә шул системаны бөтенесен бергә берләштерә алсак, моның хаталар табу сыйфаты бик югары булачак. Тагын менә теге татарга әйләнеп кайтсак, менә бу татар доменының сез ничек уйлыйсыз, алып кирәкме, ни дәрәҗәдә ул әһәмияткә ия татар? Үзегез татар доменында эшләгән кеше буларак, тәсрүс киләйди менә нәрсә киңәш итәргез кешеләргә, татар кешеләренә блоглар ачканда, бәлки сайтлар ачканда ачырга кирәкме бу сайтта, әллә башкасында? Нинди өстенлекләре бар? Әгәр бу сайт бу домен гомумән алар шул кешеләр эшләргә җыенган сайт татар тел өлкәсенә карый икән, минемчә аны татар доменда регистрировать итүнең, теркәүнең уңаяклары шунсы инде ул киләчәктә кешеләр ниндидер нәкъ татар теле өлкәсендәге ресурсларны эзләсәләр, һәм менә бу җыелып куйган бер ни булачак инде, тупланып куйган алар өчен. Мәсәлән, мин шул әйтәм бит, татар сайтлар, татар теле сайтлар эзләүгә бик күп вакыт әрәм итәм. Әрәм итәм дип, чөнки күбесе татарча түгел, эзли башлыйсың. Аны бит җиңелгә табуы түгел, ru домен, com доменнарында баралар, һәм алар арасында сайлап утырырга кирәк. Татар домены белән эзләгәндә ул эшмәсән кимәячәк. Һәм иң мөһиме, алга таба менә шул татар доменында тирән тын эзләүче эзли торган система булырга тиеш. Мәсәлән, Яндекс, Google кебек системалар нәкъ татар доменында. Һәм алар татар сайтларында гына эзләү мөмкинлеге бирерләр. Һәм бу бер проект, безнең ВМК-дан чыгучы студентлар өченме, башка бер кызыксынучы специалист белгечләр өченме, ул бер идея да бит инде. Шундый система эшләсәләр, бәлки кулланучылар тип-тигәр инде аны табылачак. Чөнки татар сүзләрен эзләү ничек кенә мактамасыннар, Яндекста да, Google'да да бик камил түгел. Кай вакытма түгел инде, шактый гына эзләргә туры килә татарча. Мин канәгать түгел инде, кызганычка. Ниндидер агрегатор кирәк, яңалыкларны. Агрегатор түгел, эзләү системасы. Нәкъ шул татар домены буенча мәсәлән, Яндекс бит ул беренче булып ru домены өчен эзләү системасы буларак барлыкка килде элек. Һәм бүгенге көндә дә ул нигездә шул өлкәдә үзен лидер булып тора инде. Башка теге com ниләрендә эзләсә дә, ләкин беренче чиратта ул ru домены өчен эшләнде. Һәм татар домены өчен дә шундый бер нәрсә кирәк. Ул бик зур проект булмасыннан да теге аның өчен әллә нәрсә кирәкмидер дә минемчә, белмим. Чөнки ru домендан да әллә никадәр миллионлаган запрослар булса, татар доменда алаяк булмаячак. Шуңа күрә анда теге серверларда әллә ни аның кадәр көчле, кыйммәтле кирәкми инде. Ләкин кулланучылар табылачак. Һәм алга табалар реклама нигезендә дә бәлки теге акча эшли алыр. Сез үзегез бу сайтны мәсәлән ничектер кирүчеләр, кулланучылар бармы, сез ничектер акча эшли аласызмы? Акча эшләү безнең бу эшкә керешкәндә күз алдында бөтенләй тормады. Шуңа күрә без акча эшлик, булай тегеләй эшлип карыйк дигән уй башка да килгәне юк бүгенгә кадәр. Һәм килмәстер дә инде. Чөнки әмма икенчедән кулланучылар бармы дигәндә, чөнки бәлки эшләп куйганбыздыр да, чыннан да кулланучы да юктыр әле. Зря вакыт әрәм итәбездер дигәндә. Бер 4 ел элек без счетчик куйдык сайтка, эзләү системасына. Гомумән теге эзлиләрме икән дигән, чөнки чыннан да беләсе килә бит инде теге. Бер инде ул вакытка 2 ел сайт эшлидер һәм кулланучылар табылдымы икән, ничек бары бу хәлдә, бу өлкәдә безнең эшләр ничек икән дип. Кеше эзли башлагач, эзләү тимәләренә баскач кнопкасына, ул счетчик бергә арта бара. Һәм шул 3-4 ел элек ел буена 6500 эзләү запросы булды. Ягъни бу сүзләр теге эзләү формасын тутырып, ниндидер сүзләр
Я шундый 6,5 иде. 3-нче ел бу күрсәткеч 12,000-гә кадәр үсте бер ел. Узган ел бу 22,000 иде. Ягъни шактый күп арта бара, әйме? Ләкин быел әллә ни күп үсер дип уйламыйм, чөнки татар теле ул инглиз, рус телләреннән аерылмалы буларак аның кадәр теге күп кеше кулланылмый инде аны. Ул аның куллану даирәсе дә кадәр теге шиксез түгел һәм ул иң мөһиме ул өлкәдә эшләүче теге шул фән хезмәткәрләре дә теге бик күп түгел. Безнең татар теле өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләр нигездә кая эшли? Ул Казан федераль университетында эшлиме? Аның филиаллары белән дип әйтик инде, чөнки бар Татарстанда филиаллар да бар. Менә бу Фәннәр академиясенең Тел әдәбият һәм сәнгать институтында эшлиләр, алар актив куллана. Һәм калганнары ялгышмасам инде берәм-сәрәм эзләнүчеләр генә дер инде. Чөнки төрле илләрдән язалар, эзләнүчеләр бар. Шул Канададан да язганнары бар, Европа илләреннән дә, Башкортстаннан, Себер якларыннан, Төркиядән язганнары бар, кулланабыз. Без монда киңәшләр бар иде, монда үтенеч бар иде. Антны исәпләмибез, чөнки безнең елга бер ни генә бара. Көнне исәпләү ни эшләмәдек. Ул җәй көне кими бугай теге җәй көне отпусклар теге күбесенең булгач, бу нигездә бит инде теге отпускка кая барыр икән дип эзләү системасы түгел. Бу нәкъ эш башкару өчен система. Шуңа күрә кеше күбрәк эш вакытында эшли. Тагын нинди тәкъдимнәр әйтергез, нинди өлкәләрдә сезгә кулланучылар ничек итеп ярдәм итә алар? Бәлки нәшриятләргә түгел, монда кулланучылар. Мондый кулланучыларга да безнең шул сайтта да яздык инде үтенебез шул, әгәр теге аларда текстлар булсалар, бигрәк тә алар шул текстларның авторлары булсалар безгә җибәрсеннәр иде һәм корпусны әгәр кулланалар икән, анда имейлыбыз күрсәтелгән теге үз фикерләрен, үз тәкъдимнәрен язырга курыкмасыннар иде. Чөнки конференцияларда турыдан-туры әйтәләр, менә бу мөмкинлегегез булса, тагын әйбәт булыр, менә бу сезнең ничегрәк эшли икән дип без кулланмалар да яздык инде эш телдә. Сайтыбыз да безнең эш телдәме? Ягъни теләсә нинди рус, татар, инглиз телләрен белүче кеше эш телдә сайтында күрә ала теге интерфейсын. Ягъни аның белән эшли ала дигән сүз һәм кулланмасы да эш телгә тәрҗемә ителде. Анда бер 70-80 битлек кулланма эш телдә бирелә. Кемгә ничек җайлырак индеме? Ләкин шулай да сораулар кала, менә конференцияларда чыгыш ясаганда мөрәҗәгать итәләр. Һәм конференцияны көтмичә тотыгыз да языгыз теге шул имейлга, шул үтенеч инде аларга. Теге без ниндидер шул коммерцияле әллә теге кешеләрдән аерылып куйган оешма түгел бит, шикләр белән. Без бар бергә эшлибез инде. Алар өчен эшлибез һәм алар теге үз ниен, үз фикерләрен әйтмәсәләр, теге корпусның киләчәктә аларга файдасы да кимәячәк. Билгеле, монда идеяларын тик алардан гына көтеп калмыйбыз. Идеялар, алар мәкаләләр укыганда да туа. Чөнки бу өлкәдә әйтәм бит, чит илләрдә һәм рус тел өлкәсендә эшләр бик зур башкарылды. Без корпусны ясаганда шул аларның тәҗрибәсенә таяндык, дим, кемнәрнең тәҗрибәсенә таяндык. Шул мәсәлән русларның бик әйбәт рус теленең милли корпусы бар, национальный корпус русского языка. Бик яхшы проект. Чит илләрдә төрекләрнең, төрки халыкларны телгә алганда, төрекләрнең ТС корпус дигән шулай бик зур 500 миллион сүзне үз иченә алган шундый зур корпуслары эшләнде. Һәм аларның түгел, берничә корпус бар, һәм барысы да шактый әйбәт эшләнде. Сыйфатлы корпуслар. Һәм бүгенге көндә дә эшләре теге эш тизлеге дип әйтим, эш артагына бара аларда. Мәкаләләрне укый барам, алар теге ничек тә Европа, Америка галимнәренә артта калмаска тырышалар дигән уйга килдем. Шулай инде шул Европа, Америка галимнәре чыгарган теге өлкәдәге мәкаләләрне укыйбыз һәм бигрәк тә безгә Лейпциг университетында эшләнгән корпус өлкәсендәге материаллар бик файдалы булды инде. Чөнки алар бик күп телләр өчен корпуслар ясыйлар. Анда 230 лап тел өчен микән, каяр 300-гә якын корпус бар, уйлап карагыз. Һәм шунда бер кичкенә генә татар теле корпусы да бар иде. 1-2 ел элек мин алар белән элемтәгә кереп,
аларга татар тел корпусын зурайтырга ярдәм итәргә тырыштым инде кулдан килгәнчә. Чөнки аларда да корпуслар уйнайбыз. Ул корпуста исәнме? Исән. Ничә корпус бар табыз? Алардамы? Гомумәнме? Белмим инде, бер кул бармаклар белән санап чыгып буладыр инде аларны булса да. Менә узган елны Sketch Engine дигән проект бар. Ул Чехия, ялгышмасам, Чехия белән Англиядә эшләнә. Анда да шулай бик күп корпуслар, бик күп телләр өчен. Аларда да татар теле корпусын ясауда узган елны шул ярдәм иткән күпмедер. Һәм ләкин ул теге түләүле корпус. Ул система түләүле, теге Лейпцигның түләүсез. Ләкин шунда түгел бит түләүлеме, аны бит дөнья галимнәре кирип кулланалар. Мәсәлән, шул инглизләр татар теле буенча андый материал кирәк икән аларга. Һәм ул бу корпус белән эшли икән, мәсәлән, шул ук теге Лейпциг корпуслары белән. Ул аларга ул системада эшләргә өйрәнеп биткән икән, җайлы икән ул аңа. Безгә мөрәҗәгать итеп тормасынмы әйтәм, теге безнең корпус бәлки аңа бик җайлы табылмас, башка төрлерәк система булу сәбәпле. Шуңа күрә әйтәм, әгәр шунда җайлы булсын дип, шунда эшләсен дип мин аларга булышырга тырыштым инде. Беренче карашка алар бит безнең конкурентлар булып татарлар кебегеме. Без аларга корпус эшләштек икән, димәк безгә әзрәк теге кулланучылар керәчәк дигән сүз бит инде, шулай бит. Ләкин икенче яктан ул без үзебез акча эшләмәгәч, безгә андый теге кулланучылар санын арттырыйк дигән критерий юк. Без татар телен мөмкин кадәр теге кулланучыларга җиткерик дигән, татар телен өйрәнүчеләргә җиткерик дигән шул ният белән эшлибез инде. Шуңа күрә монда теге бернинди дә эшкәрлек юк, шуңа бер-беребезгә ярдәм итә алабыз, без һәрвакыт ашык. Глобаль максатка килгәндә татар теленең корпусы нәрсә белән сез бу эшкә алынуыгызны? Минем бик хыялым бар иде инде корпуска керешкәндә. Әкренләп менә бу эшкә эшли башларбыз да кызыгып китерләр, теге бигрәк тә безнең фәнни оешмалар индеме, университетларында, фәннәр академиясе һәм яңгырдан гөмбәләр чыккан кебек, мондый компьютер лингвистика өлкәсендә башка проектларда чыга башлар кебек тыела иде миңа ник. Кызганыч ки, бик авыр бирелә икән андый эш, андый проектлар берәм-сәрәм генә бик авыр чыккалыйлар, кайберләре шулай туктап та кала. Проект чөнки үсмәсә, ул туктап калдымы, бетте инде, ул проект түгел инде, аның әһәмияте шундук бетә дигән сүз. Университетта менә безнең филология һәм мәдәниятләр ара коммуникацияләр институты директоры, дөрес атаган булсам инде исемлеме, Рәдиф абый да бу проект белән безнең кызыксынган иде. Ул да беренче тапкыр безнең белән очрашты. Университетта мондый проектлар башларга уйлап торалар, бәлки хәзер башлаганнардыр да, төгәл әйтә алмыйм. Әйтәм бит, икенче яктан менә Тел әдәбият һәм сәнгать институты директоры Ким Галимович, аның замы Олег Ришатович, алар бик кызыксынып безне аларның проектларында эшләргә чакырдылар менә узган ел азагында. Эш моторына башлап җибәрдек, Алла бирсә, андан бәлки инде уңышларга ирешербез, Алла бирсә. Бүтән халыклар белән чагыштырганда, безнең Россиядәге бүтән халыклар белән чагыштырганда, мондай аларның корпуслары кемнәрдә бар, кайсы халыкларның? Берничә ел элек Рәсәй фәннәр академиясе Рәсәйдәге шундый бөтен кечкенә телләр, кече телләр дип әйтмәсәң, бөтен телләр өчен дип әйтик, корпуслар булдыру программасын эшләп чыгарды. Күпмедер анда зур акчалар билгеләнде инде һәм ул проект махсус сайт эшләнде. Һәм ул проект нигезендә ниндидер корпуслар эшләнде инде бик күп телләр өчен. Аларның сыйфатын әйтә алмыйм, мин әйтә алмыйм нинди сыйфаттыр. Менә аерым эшләгән теге ран белән бәйле түгел, менә аерым теге үз җирлекләрендә эшләгән проектлардан миңа бик мәсәлән комиларның корпусы ошады. Коми халкының коми теле корпусы бу бер, аннары икенчедән тагын калмык теле корпусы матурына эшләнеп килә иде. Хәзер соңгы вакытларда караганым юк, ничегрәктер. Башкортларның бу поэзия корпуслары соңгы елларда эшләнде. Ләкин башкортларда бу корпуслар эшләү инде ялышмасам күп еллар элек башланган иде һәм алар бик зур эш башкарганнар икән бу өлкәдә. Менә ялышмасам 90-нчы еллар азагында, 2000-нче еллар башында ук инде эшли башлаганнар икән һәм аларның шул вакыттан бирле калган корпусларына интернетта юлыкканым бар корпусына. Ул теге бүген көннәр
бүгінгі көндәге стандартлар буенча билгеле артта калганрак дип исәпләнергә мөмкин. Ләкин шул көннәр өчен ул инде бик яхшы корпус булган һәм бүгінгі көндә дә инде ул горурланырлык бер әйбер дип исәплим. Телне саклауда роле бармы бу? Тел өлкәсендә башкарылган теләсән инде проектның күпмедер дәрәҗәдә телне саклауда роле бардыр инде. Процентлап исәпләсәң аның ярдәме күп микән әйтергә авыр. Профессиональ медиатор мәсәлән текстларны табу кыен түгелме? Медицина өлкәсендә. Бик кыен. Әле күптән түгел конференцияда булган, ягъни Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында шул Шакирҗанов Рәшит абый һәм башкалардыр инде бергәләп шактый зур конференция оештырдылар. Анда менә бу татар теленең техник фән өлкәсендә кулланышы турында шактый гына күп кызыклы доклад булды. Һәм иң кызыгы алар менә үзләре эшендә укытырга кирәкле булган әсбапларны күп еллар дәвамында чыгарып киләләр икән татар телендә. Уйлап карагыз, менә шул бөтен терминнарны тәрҗемә итеп, шул бөтен тигез дәреслекләр эшләнеп килә, бик күп башкарылган эшләре. Һәм үзләре әйтүенчә, ул нигездә индидер шулай грантлар, фондлар финанслау буенча түгел, үз институт кысаларында индидер акча табып, белмим, эшләнә икән. Һәм шул конференцияда Рәшит абый Шакирҗанов үзенең шактый гына зур бу техник терминальгә бәйле сүзлеген дә презентацияләде. Аның әйтүе буенча, кызганыч ки, ул сүзлек өчен күп генә ярдәм сораса да, ул финанс ярдәме, андый ярдәм ала алмады һәм ул сүзлекне үз акчаларына бастырып чыгардым диде һәм аны шуңа күрә теләсә кемгә бирә алмый, менә чыннан да эшендә кирәкле булган кешеләргә генә тарата алам диде инде. Менә эшләргә теләүчеләр һәм эшли алучы кешеләр ул өлкәдә дә бар икән, чөнки татар теле фән өлкәсендә кулланыла икән һәм алар бу өлкәдә студентларны чынлап торып укыталар һәм мондый кадрлар әзерлиләр. Теге елда аларның аның кадәр күпмедер студент чыга икән. Соңгы ничә елдан әйтә алмыйм, 15 елдан алар 400 шундый белгеч әзерләп чыгарганнар татар телендә бу. Һәм менә бу әсбапларны бөтенесен корпуска кертү мөмкинлеге булса, бу нинди байлык бит уйлап карасаң. Телен корпусның телене тулысынча чагылдыруны тагын да киңәйтә. Грантлар биреп караганыгыз бармы? Башта эшнең барышында акча турында уйламаган, әйттем бит инде, корпусны эшләп карыйк, булса булыр, булмаса булмас дип эшләп башладык. Корпусның беренче версиясын эшләп чыгардык һәм интернетка урнаштырдык, куллана башладылар. Шуннан соң безгә инде башкалар да әйтүче булды, әгәр инде күрсәтер эшегез бар икән, грантка бирү бит инде авыр эш түгел, бирегез дә һәм корпусыгызны үстерегез шул грантлар ярдәмендә дип күп тапкыр әйттеләр инде. Биреп карадык төрле грантларга, фәнни җитәкче менә Тәүзих абый Мәгариф һәм фән министрлыгына да ничә тапкыр мөрәҗәгать итте. Кызганыч ки, һәм Мәгариф һәм фән министрлыгы төрле конкурсларда оештырган бит теге иң яхшы интернет проект аны татар теленә бәйле тагын диләр анда бар. Кызганыч ки, берсендә дә үтә алмадык, берсендә җиңә алмадык. Шуңа күрә шуннан соң 1-2 ел шулай биреп карадык. Берничә грантка, 5-6 грантка микән артыграктан берсендә үтә алмагач, аннары мәйтәм бүтән бирмибез дип уйга килдем. Чөнки грантка бирү ул үзе билгеле бер программалар тисең бит, планнар язасың, ул үзе күп вакыт әрәм итә. Безнең булай да корпус буш вакытыбызда гына эшләнә, аны тагын юкка гына планнар төзеп утыруга да багышласаң, корпусның үзенең эшләргә вакытта калмый бит инде, әйме. Шуңа күрә шуннан соң без сайтка билгеләм, теге язып та куйдык инде, бу проект бернинди акчага да эшләнмәй дип, теге бернинди финанс ярдәм алмый. Һәм үзебездә шуңа килештек, бүтән бернинди грантка бирмәячәкбез һәм узган ел безгә кем икәнен әйтмим, ләкин мөрәҗәгать итүчеләр дә булды, әйдәгез сезне финанс ярдәм күрсәтәбез дип. Без инде баш тарттык, чөнки кабул иткән инде бүтән акчага эшләмәбез дип эшне. Шулай. Ләкин ул теге башка оешма, мин атап киткән оешмалар түгел, башка оешма. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.